Күп кенә гаиләләр 6-7 сыйныфтан соң балаларын бирәләр Англиягә, Швейцариягә, һәм безнең андый примерлар бик күп. Бу чакта без әйтәбез, сезгә бирергә кирәк түгел балаларыгызны ул мәктәпләргә, чөнки бездә шундый мәктәп бар. Һәм без балаларны гаиләләрдән аермыйбыз. Наша основная цель не сохранение татарской культуры. Наша основная цель не сохранение татарского языка. Наши дети не изучают предметы даже на русском языке. Но хочу сказать, что даже вот в этом иностранном контексте обучать детей на английском языке с учителями из-за рубежа мы можем сохранить понимание и наше национальное самосознание. Яңалык түгел, татар телендә дә, рус телендә дә, һәм инглиз телендә дә. Шуның өстәвенә әлбәттә безнең мәктәбебездә менә гарәп теле курслары, гарәп теле дәресләре дә үткәрелә. Түбәтәй шику яисә калфаклар ясау яисә инде милли узорлар киемнәргә тегү, моның белән безнең мәктәбебез шөгыльләнә, укучылар шөгыльләнә һәм дизайн проектлары да ясыйлар үзләре шушы технология дәресләрендә. Бүгенге укучыларга татар телен куллану ихтыяҗы бармы? Әгәр татар телендә рәсми кәгазьләр тутырылса, телне көндәлек тормышта куллануны тиешле дәрәҗәдә куеп булса, укучылар да телне өйрәнергә кирәклекне тояр иде. Уфада 13 якшәмбе мәктәбе бар. Аларның барысы әлбәттә татар якшәмбе мәктәбе түгел, иң беренчеләрдән булып яһүд якшәмбе мәктәбе пәйда була, алман якшәмбе мәктәбе бар, поляк якшәмбе мәктәбе, 2 украин якшәмбе мәктәбе, 2 чуаш якшәмбе мәктәбе һәм бүгенге көндә инде 3-нче татар якшәмбе мәктәбе эшләп килә. Бу инде 10 яшьтәге, 8-9-10 яшьтәге балалар, хәтта шу балалардан мин татарча акциясының нәрсә икәнен белеп үсеп киләләр. Бездә бүгенге көндә 140-тан ашу укучы укый. Шуларның 80-не 5 яшьтән алып 12 яшькә кадәрге балалар. Уйлап карагыз, 80-не. 40-ы якынча 18 яшьтәге, 17-18 яшьтәге балалар. Һәм безнең шундый төп проблема ул 13-14-15 яшь үсмерләр булмауы.